Сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан Туган тел телеканалының Сөрит кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирдә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Сезгә бик кызу репортажымны эшләргә керештем. Бик кызу булачак, бик үзенчәлекле булачак, чөнки без беренче тапкыр безнең татар эстрада дөньясында иң көчле проектларның берсе һәм бердән-бере татар җырында эшлибез дусларым. Алай гына да түгел, бүген аның юбилей тантанасы. Бүген татар җырына 25 ел һәм 8нче тапкыр ул үзенең шушы матур бәйрәмен Уфа шәһәрендә уздыра. Дусларым, якынрак килегез, бүген бик кызу һәм шулай ук бик тә күңелле тамаша булачак. Менә бит безнең яраткан уткабыздык. Чөнки Вадим Захаров килә карагыз әле матур үзенең елмаюлары белән. Һәм инде ул бик шатланып килгәндер Уфага татар җырының 25 еллык юбилеена, әйме Вадим? Әлбәттә, хәерле кичләр булсын. Безгә дә менә шундый хәерле, тагы да җылы булып китте. Шуннан әйтәм сезне күргәч. Гомумән татар җыры фестивалендә ничәнче тапкыр катнашуыгыз? Беренче генә әле минем. Һәм Уфадан башлыйсыз. Әйе. Һәм Уфа тамашачысы инде әлбәттә сезне җылы алкышлары белән Алла берсә инде. канатландырыр бит. Нинди җырны бүген башкарга планлаштырасыз? Кайтара алмам инде дигән һәм без яраткан ярлар дигән. Кайсы җырыгыз ныграк якын? Бөтенесен дә яратып җырлыйм. Бармы сезнең репертуарыгызда менә бүген сезнең күңел халәтен ачыклый торган җырыгыз, Вадим, репертуарыгызда бүгенге көндә? Аны үзеңнән ничектер барыбер үзеңнән кичереп җырлыйсыңдыр инде ул җырны. Үзеңнән кичермәсәң бөтенесен тиге мылсын алып берсен юк дип булмый. Барысы да ничектер нәрсәдә булса кичергәнлектән җырлана торган җырлар шикелле. Сезгә менә җырларыгызның башкарганда менә иштәлеге мәгънәсе күбрәк йөрәгегезгә үтәме, әллә көеме? Тәңгәл килергә тиеш инде ул. Теге көеңне алып, сүзләрен генә әйтеп балай аерып әйтеп булмый. Җыр тәңгәл килергә тиеш, сүзенә көе ятышлы булырга тиеш, кастаны чыгарырга тиеш. Менә шундый. Сез яраткан сәхнә артын күрсәтүне дәвам итәм, дусларым. Һәм инде сезгә төшәм, бүген без Уфада татар җырының юбилей тамашасында эшлибез. Хәерле кичләр, саумысыз? Сәнсез. Ничек сезнең кәефләр бүген? Бик әйбәт. Яхшымы? Азат янына утырып кына сөйләшеп булайын, дусларым. Мөмкин булса, ярыймы? Без әле сезнең белән сөйләшәбез. Азат белән бүген наша утырып кына, кара-каршы карашып кына сөйләшәбез. Чөнки аңа басып торырга бик ярамый. Сез инде күпләрегез социаль челтәрләрдән күргәнсездер, ишеткәнсездер. Әзрәк кына Азат безнең сәламәтлеге какшап киткән. Әзгенә. Аның әле иң кызыгы, әйтәм, Азатны күрдем дә, сәлам Азат. Син дә бүген җырлыйсыңмы әйтәм. Син ничек җырлыйсың? Мин әйтәм. Ул әйтә. Басып микрофон тотып. Әйтәм, булар кая, мин әйтәм. Булар кайда торып торалар, син җырлаган. Мине сәхнә артында көтеп торалармы, берәр сәхнәгә чыгарма, белмим, әлегә ничек булачак. Алай да син килгәнсең бит әле менә Уфага тикелем һәм Әлбәттә, бу Уфадагы татар җырын калдырасы килмәде. Шуңа күрә ул үтә торган ширләр, Алла бирсә, шуңа күрә инде ничек булса да теге инде аярым чыгыш ясаган юк, сәхнәгә чыккан юк, шуңа күрә сагындырган барсы да. Сәлер. Алла бирсә. Алла бирсә. Тамашачылар белән. Безнең Уфа әле үзенчәлекле җылы энергиясе белән сезгә тагы да күбрәк кишер канатлар биреп кайтарып җибәрер, Алла бирсә. Мин алып киләм. Икебез дә бияттан, әйт. Бүгенге безнең әлбәттә юбилей тамашасын, ел җырын 25 еллыгын Уфада кемнәр алып бара дип күпләрегез инде кызыксынадыр. Әлбәттә традицион алып баручыларыбызның берсе инде ул үзебезне хөрмәт иткән, яраткан Ильясов Айрат Марат улы. Хәлләрегез ничек? Аллаһка шөкер әйбәт. Безнең хәлләр әйбәт инде. Бер дулкынлаганыгыз булганы бармы ул? Бар, ләкин Шундый һәрвакыт көчле, тәвәккәл. мин аны беркайчан да күрсәтмим дулкынланган. Аны үзем генә беләм. Бу минем сер үземнең. Аның белән ничек итеп эш итәсез менә? Дулкынланны кәметер өчен, басыр өчен, юкка чыгар өчен бармы сезнең үзегезнең инде? Бер усул бар. Үзеңне сәхнәдә теге сәхнәгә чыгар алдыннан үзеңне уже сәхнәдә итеп хис итәргә кирәк. Шулай хис итәсең дә, шушы курку басыла. Аннары инде чыкканда уже син как будто ул сценарийны уже күргән кебек, шуңа күрә менә һәрбер эшне башлаганда шулай итеп эшләргә тырышам. Бик әйбәт. Сезгә дә киңәш итәм, кстати.
заманда сәхнә артында ничек бар шулай күрсәтүне сезгә дәвам итәбез. Һәм инде менә безнең бик яраткан җырчыбыз Рәфис Кәлимуллин да монда дулкынланып инде менә әзерләнә инде ничек хәлләр инде. Дулкынланам ничек һәрбер чыгыш алдыннан дулкынланабыз. Чөнки бүген шундый тамаша, көчле тамаша. Бу бит инде безнең татар башкорт эстрадасының иң көчле проектларының берсе, татар җырының һәм юбилее. Татар һәм җыры бит әле ул. Юбилее. Монда теге иштерле вакыйга дип әйтәсең. Иштерле бәйрәм дип әйтәсе килә. Шулай. Бу бәйрәмгә ничә күчтәнәч алып килдегез, нинди күчтәнәчләр алып килдегез? Ой, күчтәнәчләр үземнең төркемне алып килдем. Күчтәнәч итеп 2 мотор җыр алып килдем. Мотор костюм алып килдем. Әле бер кайда кигәнем юк иде. Менә шул татар җырында гына кием. Вот. Бетте. Анасыңны тәмле шейләр алып килдем сиңа. Ой, рәхмәт. Хәзер ул шейләрең белән Кибеткә барып киләм. Гибе. Шулайлар инде алар. Мин инде ышанып, шундый бер катлы инде мин. Ышанып һәм әйтәм, бу шәйләр ничәбез икән дип үтенеп торам. Я, ул шундый ниятең булганга да рәхмәт. Яме Рәфис. Яхшы. Рәхмәт. Әле тагын без сиңа сөйләшик. Мөһиме яхшылык теләргә. Калганы инде буламы, булмыймы ул теге. Ниятеңизгә булсын. Ниятеңизгә булсын да. Рәхмәт. Очрашырбыз әле алар. Барыгызга да хәерле мотор көннәр. Җырлап яшәгез, үлгәнче җырлап биеп яшәгез инде. Гомумән. Это солярий. Солярий. Это тугантель. Сәмс. Сәлам. Гөлназ Сәфәрова үзе. Хәлләр ничек Гөлназ? Бер-ике минуттан башланайдылар, күп сөйләндермәделәр. Хәлләр, настройлар, кайфлар. Әлхәмдүлилләх, барысы да яхшы. Без әйбәт кенә килеп җиттек. Уфаны һәр вакыт яратып киләбез. Хәтта бүген таксист әйтәсез, бу беренче тапкыр мин әйтәм. Юк, без инде 1000нче тапкыр мин әйтәм, Аллага шөкер. Уфа тамашачысын бик яратып килдек. Әлбәттә, алар бит җылы, йомшак һәм инде сезне алкышлар белән көтеп торалар. Шуңа күрә без сезне сәхнәгә озатабыз, дуслар. Әсәр дип кенә тапшырудан аерылмагыз. Hörmətli tamaşaçılar, матур үзебезнең милли җанлы көйләребез белән Уфа шәһәрендә уздырылган татар җыры тамашасының 25 еллык юбилее матур итеп башланып китте. Әлбәттә, бүген монда зауыклы сәхнә бизәлеше, көчледән көчле артистлар, барысы да сезнең өчен булачак дуслар. Инде сер дип тапшыруы үзенең эшен һәр вакыттагыча чын күңелдән зур теләк белән башкарырга инде күптәннән кереште. Татар җыры проекты Уфада менә бүген нинди хисләр тоясыз сез бу тамашадан? Бик яхшы хисләр, бик шатбыз. Уфага шушы концертка эләккәнебез өчен зур рәхмәт татар җырына. Мирас инструменталь ансамблі. Җитәкчеләре Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рахматуллин. Хөрмәтле тамашачылар, Татар җыры фестивале һәр вакыт үзенең идеялары, фишкалары белән аерылып тора. Алар елдан-ел ниндидер тамашачыны үзенә якынайтыр өчен, аларның фикерләрен белдерү өчен, шулай ук кайсы җырчы кайсы номинациядә җиңә икәнлеге өчен төрле сынаулар да оештыралар. Бүгенге көндә Роксана радиосының Telegram телеканалында шулай ук тамашачылар кайбер җырчыларга тавышларын бирергә тиешләр. Һәм инде без күптә узмас, бик аз вакыттан соң беләчәкбез, кем өчен тавыш күбрәк җыелган икән Роксана радиосының Telegram каналында. Шуңа күрә бездән аерылмагыз, дуслар. Это камера? Это камера? Hörmətli tamaşaçılar, Татар җырының 25 еллык юбилей тантанасы безнең башкалабыз Уфада башланып китте. Әйе, бу мега көчле, мега грандиоз ел вакыйгасы. Һәм инде бу концертны безнең яраткан җырчыларыбыз Алсу һәм Азат Фазлыевлар матур дәртле җырлары белән шундый позитив дулкыннарда башладылар. Залда алма төшәр урында юк. Күтәренке кәефләр һәммәбезгә дә, дусларым. Hörmətli tamaşaçılar,
Катнашчылар, Уфа шәһәрендә ел җыры вакыйгасының 25 еллык юбилее безнең тантана иде һәм беренчеләрдән булып Азат һәм Алсу Фазыйлар номерларын бүләк иттеләр. Беренчеләрдән булып чыгыш ясау гомумән татар җырын башлап җибәрү ничегрәк булды, Азат? Рәхәт. Ничектер, белмим, ул Уфа башта каушыйсың бит, не бар каушау бар. Ләкин беләбез, тамашачы Уфада ул ачык, күңел белән каршылашаган, шуңа күрә ничектер үзеңне барбыр тынычрак итеп, рөхсәт иткәндә уверенрак итеп чыгып китәсең. Сиңа бүгін икеләтә уверенность кирәк бит әле, Азат. Шушы хәләттә дә җырлавың, әлбәттә сиңа теге бисе килә дим, син теге бип җырларга ярата торган безнең артистларыбызның берсе. Әйе, шуңа күрә бисе килә, куллар биеде, күңел биеде. Аяк бием, әлегә. Биербез алар сәйсен саулык. Вакытлыча гына алай. Алсу, менә гомумән сезнең гаиләгезнең шушы фестивальдә ничәнче тапкыр катнашуы? Бу фестиваль безнең 5нче тапкыр, безнең дә 5нче премия була инде. Аллага шөкер. 5 тапкыр Казанда һәм 5 тапкыр Уфада. Казанда, Уфада бергә 5, Уфаныкы белән 6 була инде хәзер. Бүгенгесен санасак. Катнаштык. Шуңа күрә без бик шатбыз бу фестивальгә килеп эләгү безгә. Бу фестиваль бит инде ул безнең милләтебезнең иң көчле, иң шундый масштаблы проектларының берсе һәм менә татар җыры дигәч сезгә гомумән менә сезнең теге тәнегездә каз җеннәре барлыкка киләме, репертуар искә төшәме, костюмнар әзерләү мәшәкате иң беренче башка киләме, нинди хисләр кичерәсез? Ул беренчедән инде ул һәрбер җырчының хыялы, татар җыры сәхнәсендә чыгыш ясау фестивалендә. Без аны кичкенә вакытта күреп үскән, Салават абыйларның, Хәния апайларның күреп үскән фестиваль. Бу хыял гына булган әйбер, без бик шат менә бу хыял чынга ашаган өчен һәм инде алар белән бер сәхнәдә чыгыш ясаубыз өчен. Әлеге фестивальгә чакырганнар өчен оештыручыларга бик зур рәхмәт. Безне сайлап әле беренче итеп чыгардылар. Бу бит инде аларның безгә ышанулары дигән сүз беренче итеп отстреляция итәсең, шуннан китә. Без инде максималь тырыштык, менә квесток рәсемнәр тиктердек, Роза, күрәсеңме? Күрәм, субханалла, машалла, бик килеше, бик матур. Ярый ничек кенә булса да без сезне котлыйбыз. Шушы тәүге чыгышыгыз белән һәм бу фестиваль әле сезнең киләсе елларда да һәрвакыт графигыгызда беренче урыннарда торсын. Безнең әле татар җырында да катнашасы бар, Уфада да, Казанда да дигән өметле сезнең хисләрегез һәрвакыт тантана итсен күңелләрегездә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур, башыгызга. Әйтергә кирәк, татар җыры фестивалендә популяр йолдызлар белән бер рәттән шулай ук сәләтле әле яңа гына сәхнәгә беренче адымнарын ясаган җырчыларын да ача торган фестиваль ул татар җыры һәм шушы җырчыларыбызның берсе, минем уйлавымча, Валерий Назаров. Хәерле кичәр, Валерий. Хәерле кич. Бүген Уфада татар җыры тантана итәйме? Син чыгыш ясадың. Менә нинди хисләр тантана итә синең күңелеңдә шушы вакыйга уңаеннан? Нык дулкынландыра шундый чараларда катнашу. Һәм тагын да катнашасы килә. Валерий, нинди җыр башкарды бүген татар җыры сәхнәсендә? Бу җырны барсы да белә бит инде. Валий Телимбетов сүзләренә халык җырына язылган җыр бу. Тик синнән аермасын. Менә син бер генә куплетын безгә җырлап китәләсеңме әле? Бу дөньяда син булмасаң, кемне яратыр идең? Шатлык, кайгы, сагышымны ничек таратыр идең? Язмыш җилле мәхәббәтнең канатын кайырмасын, утка салсын, суга салсын, тик синнән аермасын. Молодцы, миңа калса, синең үзеңнең җанатарларың һәм менә инде монда синең шулай ук төркемең, синең булышчыларың әйбәт кул чаптылар. Балет Грация, шоу Балет Грация дип әйтик. Бергә эшләйбез. Матур, талантлы кызлар. Рәхмәт шушындый менә матур балет группалар ва чыгыш ясаган артистларның номерларын инде алар тамашачылар шулай ук бик тәмле итеп карап утырырга яраталар. Татар җыры сәхнәсендә синең киләсе елларда чыгышларын көтеп калабыз. Уңышлар сиңа. Валерий Назаров булды. Рәхмәт сезгә, рәхмәт туган телгә. Бергә булыйк, бердән булыйк. Хөрмәтле
тамашачылар, татар җыры вакыйгасыннан репортажны дәвам итәбез. Әле шундый моңлы тавышы белән, шундый көчле энергетикасы белән безнең Сирнә Зайнетдинова, Татарстанның атказанган артисты, үзенең чыгышын бүләк итте. Котлыйбыз сезне тәүге чыгышыгыз белән һәм татар җырында ничәнче чыгышыгыз гомумән? Татар җырында 3нче чыгышым Казанда булды һәм инде Мәскәүдә чыгыш ясадым һәм беренче тапкыр татар җырында мин Уфада. Шуңа күрә дулкынлану хисләр әлбәттә әле генә 2 җыр сәхнәдән җырлап чыгып һәм сезнең белән интервьюда име. Тамашачы ойрыша мотор кабул итә име. Ничек дип әйтим, баштан мотор итеп тыңлап утыра да аннарысын дөрләп алкышларга күмә. Мин яратам Башкортстан тамашачысын. Һәм татар җыры инде ул безнең җырларыбызны, моңнарыбызны, шуның хәтлек буннан буңга күчер иттереп татар җырын алып бара торган проект. Миңа шуңа күрә рәхмәтлемен бу проектта катнашуыма. Һәм инде мотор җырлар бер генәмне Эльмира Сөләйманова репертуарыннан бер генәм җырын башкардым һәм инде гүзәлигә кинә шулай иттереп Гөлфия Шакиров сүзләренә көчле хатын-кызлар. Инде көчле хатын-кызларны беләләр, Эльмираның да җырын беләләр, шуңа күрә тамашачы рәхәтләндереп, тыңлап утырды дип. Яңа җыр булса алар бүтәнчә кабул итәме? Шуңа күрә әйтәс килә, алдагы мондый фестивальләр, мондый проектлар туктамасын булсын, чөнки халык зал тулы тутырып киләләр, яраталар һәм алар инде күнеккән татар җырына. Татар җырына, нәкъ Уфадамы кайсы шәһәрдә булмасын, халык яратып килә. Яратып килә һәм затлы үзенә бер төрле тамашачы җыйла бу проектта. Чөнки бу проектның көче, киңлеге һәм дәрәҗәсе бик көчле, шулай бит. Карап торам, тамашачыларның 15 яшеннән алып 60 яшькә кадәр. Димәк, яшь һәм олы буын рәхәтләндереп тыңларга килә. Бу бик зур күренеш дип әйтәс килә инде. Татар җыры фестиваленә репортажны бик кызу итеп дәвам итәбез. Әле башта Марат Галимов үзе, аннан инде матур гаилә дуэты белән алар Ленара Баталова белән бергә алар гаиләдә дә бергә дуслар. Шундый матур җырларын әле бүләк иттеләр. Хәерле кичәр сезгә. Хәерле кичәр. Безнең әле фамилияларда бер бит әле, понимаете? Просто псевдоним белән чыгат. Безнең фамилия Ивановы, шуңа күрә дә. Марат Иванов, Ленара Иванова. Ленараның күзләренә караганда ул беренче тапкыр ишетте бугай. Мин Батталова, кем Иванов микән белмим. Булай да сорап китәсе килә әле. Бу бүгенгесе вакыйга белән бәйле булмаса, ни өчен сез үзегезнең фамилиягызга калдыгыз, Галимов фамилиясын алмадыгыз эстрадада да? Минем әти хыялланган малай туыр дип. Кыз булып чыккан да инде шуңа күрә сәхнәдән булса да Батталова фамилиясын калдырдым. Мин бик яратам үземнең фамилиямны. По документам я Галимова. Марат килеште моның белән. Мин килештем, чөнки әле өйләнгән шәһәтле фамилия аштырганчы инде ул Ленара Батталова дип сәхнәгә чыккан, шуңа күрә теге буталмас өчен инде сәхнә псевдоним Батталова дип калдырган. Бүген без сезне гомумән бик шатбыз Уфада татар җыры фестиваленең 25 еллык юбилеенда күрүебезгә һәм инде татар җыры дигәч менә сезгә нәрсә күз алдына килә, нинди хисләр тантана итә күңелләрегездә? Без дә бик шатбыз мондый зур дәрәҗәле концертта катнашырга, оештыручыларга бик зур рәхмәт чакырганнары өчен, чөнки бу дәрәҗә инде артист өчен дәрәҗә. Гомумән Уфага килү үзе бер шатлык. Чөнки менә шушы Уфада гына шундый җылы тамашачы рәхәт чыгарга. Менә ничә тапкыр узган вакытында чыктык бит сәхнәгә. Менә андый җылыны мин сизәм менә шушы именно Уфа халкында гына. Уфа халкы һәр вакыт заряженный киләләр алар, шак катырсын. Концерт азагы кебек беренче җыры. Жәлләп тә куям инде аларның үзләрен, әйтәм, куллары авырта торгандыр инде концерт үткәч. Юк, алар шундый ихласлар, алар шундый җылылар һәм нурлылар. Һәм киләчәктә бу проектның сез гомумән 50 еллык юбилейны ничек итеп берәк каршы алырга җыенасыз, ничек итеп күз алдына китерәсез? 50 ел булгач миңа 70 була инде. Каршылыйм, Маратны. Таяк белән генә чыксам шунда, "Исәнмесез" дип. Күңелдә гомумән яшьлек булсын, әйбәт. Татар җыры фестивале яшәсен, киләчәге озын һәм хәерле булсын. Һәм сезнең дә иҗатыгыз гел шулай көннән-көн гөрләп торсын. Тукран дигән җырның авторы дип әйтеп китим әле, мин үзем дә күптән түгел моны ачыкладым, Марат, шәп җыр булган.
Ну, яшьләргә шәп, теге олы яшьтәге кешеләргә бәлкем шәп тә түгелдер, чөнки алар икенче замана кешеләре инде. Шуңа күрә Аны беренче тапкыр җырлап күрсәткәч, мин аны нигә больницага җибәрмәче идем. Башы киткән дип. Юк, башы китмәгән, менә бит җыр ничек танылды. Марат Яруллинның башы киткән да получается. Менә чынлап та Ленараның бер интервьюдагы сүзләре бик көчле сүзләр булдылар. Хәзер тамашачыны тиз җырланыла торган җырлар үзенә тарта, исендә кала торган җырлар. Әйе. Шитте, исендә калдырды, иртәгә ул аны җырлый. Менә шундый җырлар. Менә шундый җырлар хәзер отышлы. Шуңа күрә миңа калса күп тамашачы моны хәзер аңлыйдыр. Мөрәҗәгать итегез миңа язып бирермен. Акышлар турында, сыйышыклар турында һәм башка җырларда. Бөҗәкләр турында, кстати, да, бөҗәк турында Юк, җырлыйлар мин кирәк. тиен турында сорадым әле, белка турында. Юк иш, җыр. Без көтеп калабыз. Һәм уңышлар телибез сезгә. Зарина Асылкаева. Әдес алыштарынан бүләкләрімізді. Зарина Асылкаева безнең Уфадагы татар җыры фестивалендә үзенең чыгышын яңа гына башкарды, зал биеде. Җырыңның исеме Мин сине. Мин сине. Дәвамы көтәсе килгән кебек. Мин сине яратамы, сөямме, нәрсәсең Зарина? Нәрсә аңлатты бу җырың синең? Мин сине бирмәмен ятларга. Менә шулай икән, бирмәмен ятларга. Ярый, менә шушы татар җырына ник син шушы җырны сайладың? Бу минем иң яраткан җырым. Чөнки татар җырына һәрбер җырчы миңа калса иң шәп, көчле яраткан җырыңа сайлый. Шулай Зарина? Бу проектта катнашуның бәхетен тоясыңмы син уңышын? Бу бик көчле масштаблы проектларыбызның берсе безнең. Әлбәттә. Һәм нинди теләкләр җиткерәсең килә киләчәктә татар җыры фестиваленә? Яшәсен, көчле булсын, елдан ел үссен. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда яраткан яшь талантлы, үзе чибәр, популяр инде Ишат Сафин, хәерле кичләр. Хәерле кичләр. Татар җыры тантана итә безнең Уфабызда. Ишатның күңелендә нинди хисләр тантана итә икән шушындый дәрәҗәле проектта катнашып? Аллага шөкер, шул кадәр бүгенге матур бәйрәмгә сөенеп килдек, шатланып килдек. Ни өчен дип әйткәндә, менә хисләр һәрвакыт ташып тора, безнең тиздән якынлашып килүче яңа еллар. Рәхмәт менә безнең җырларны тамашачы шулай җылы итеп кабул иткәннәре өчен, яратканнары өчен. Менә әле генә җырлап чыктым, шул кадәр рәхәт. Әле менә сәхнәдән чыгып та китәсем килмәде. Хисләр менә шулай сөенеп, шатланып хәзер бүген кайтып китәбез. Һәм бит әле Ишат әйтергә кирәк, кайбер җырчылар күбесе бер генә җыр җырлый, ә сиңа ике җыр җырлау мөмкинчелеге биргәннәр. Син моны ничектер сөйләштеңме? Юлларын таптыңмы? Әле сиңа оештыручылар үзләре шулай тәкъдим ясадылармы? Сөйләшенмәде. Менә карап тордым, әле анда бөтен артистларда әле икешәр җырны башкаралар. Менә миңа да бүген шулай насыйп булды, ике җырны халыкка бүләк итәргә. Һәм нинди җырлар бүләк иттең син нәкъ бу фестивальдә бүген? Бүген безнең инде халыкның яраткан җыры, яраткан тамашачының үтәсем килә яшь җигәле дигән җырны башкардык. Һәм дә икенчесе яңа җырын дип әйтәсем килә, җырның исеме Аңла йөрәк дип аталды. Ярый, без әле сине киләсе проектларда ала белсә уңышлы чыгышларың белән көтеп калабыз. Һәм инде татар җырына Ишат Сафиннан теләкләр. Теләкләрем инде иң изгесе һәм иң матуры, беренче чиратта исәнлек булсын, саулык булсын, һәрберегезгә тәннәрегезгә сәламәтлек. Менә шушы матур сәхнәләрдә сезнең белән күрешеп, җырлап биеп, гомерне гөрләтеп яшәргә насыйп булсын. Тамашачылар, сез сер итеп кенә тапшыруын карап утырасыз. Татар җыры фестиваленнән без инде репортажны дәртле итеп сезгә бүләк итүне дәвам итәбез. Әлеге мизгелләрдә шундый көчле тавышлы моң иясе Чулпан Юсупова үзенең чыгышын ясый.
Шулпан Юсупова. Ел вакыйгасы Уфа шәһәрендә татар җырының 25-лек юбилее кызганнан-кыза бара, чөнки әле яңа гына Татарстан Республикасының атказанган артисты Шулпан Юсупова үзенең моңлы кеше җырларын бүләк итте. Шулпан, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кишләр, хәерле кишләр. Менә мин беләсезме инде сораудан башлыйсым килә сезнең белән әңгәмәне. Сез бер кашанда чыгышым алдыннан дулкынланыйм дигән минем тирәдәге бердән-бер шундый артист. Шулаймы? Мин сорыйм, шулаймы ул чынлап та? Әйе, дөрестән дә шулай, шулай. Бу ничек бу? Табигатьтән бирелгән кешелекме бу? Үз-үзеңә шул хәтлек ышанумы бу, Шулпан? Үз-үзеңә ышану түгелдер дим мин. Моны табигатьтән биргән әйбердер бу. Кайчакта ул миңа тискәре йогынты да ясап куя. Кайчакта дулкынланасы килә, шундый зур концертлар алдыннан дулкынланасы килгән вакытлар булса, дулкынланып булмый. Миңа калса бу сезнең сәламәтлегегезгә бик яхшы йогынты ясыйдыр. Алайса бит дулкынлану бит ул миңа калса сәламәтлекне нык кукшата. Мин сезне шушындый булган көчле шәхес булугыз белән дә котлыйм, шушы сыйфатыгыз булу белән дә котлыйм. Ә менә татар җырында Шулпан Юсупованың чыгышы аның иҗатына ниндидер күңеленә үсеш бирә микән? Әлбәттә, татар җыры ул һәрбер артист өчен ел сайын була торган бер нәтиҗә. Ул ел ахырында тамашачылар белән күрешү, беренчедән, икенчедән коллегалар белән күрешү, йогынты ясау. Әлбәттә, бу зур үсеш бирә һәрбер артистка да шушы концерт, шушы фестиваль. Сез ничәнче тапкыр татар җырында Уфада? Мин беренче тапкыр. Беренче тапкыр. Сез нинди хисләр бүген кичерәсез шушы проекттан, шушы тамашада утырып? Татар халкына карата бик тә рәхмәтлелек кичерәбез. Бик матур җырлар бар икән безнең татар телендә. Бик ошый концерт. Бик яхшы кәефтәбез. Бик ошый концерт. Беренче тапкыр шушы татар халыкның бәйрәмендә мен башка вакытларында да шулай килергә насыйп итсен димен инде. Матур җырлар, матур җырчылар, матур кичә. Әлбәттә, туганкаем, әйтер сүзләр, хисләр бүген күкрәккә сыймаслык. Бу кадәр дә күпне күрермен, ишетермен дип тә уйламадым. Ә шулай да күрдек, ишеттек, карадык. Йөрәгебез, калбыбыз хузурга кавышты, чөнки колагым хакыйкатьне ишетеп, күзләрем үзләрен күрде. Әлбәттә, мин бик тәнкыйтьчил, таләпчил әлбәттә кеше. Чөнки мин яратып аны карыйм. Яраткан иҗатка таләп тә бик зур. Эзләп тә карыйм. Таба алмыйм, беләсезме, кәмчелекләрен. Татар җыры юбилее белән! Супер! Бар да яхшы.